Қазанның Габишев һәм Завойский урамы киселешендә инде күп еллар тукталышта тротуарда юк, халык кыш көне кар ереп батып йөрергә мәҗбүр. Тәмам аптырагач проблеманы Бердәм Россия партиясенең гражданнарны кабул итү бүлмәсендәгеләргә җиткерәләр. Кирәк бетерсә яңа эшләргә, кирәк тә тротуар кирәк белән моны басыш өчен. Яхшы уже жалоса итә, бу елны карале, тротуар кирәк, светофор кирәк. Галидин Мөхәммәдов урамында яшәүчеләр тротуардагы койманы озынрак итеп сузуны сорый. Янәшәдә генә балалар бакчасы, сабыйларның юлга йөгереп чыгуы бар дип борчыла әниләр. Всех за руку ты взять не можешь. Бүтүнесен кулдан тотып та булмый. Балалар бик шук, машина астына кирмәсеннәр дип кайгырабыз. Бүген әлеге мәсьәләне шишәргә ышандырдылар. Әмма Яшел Үзән районының Гремящий Күлеш авылында яшәүче Герман Свадиба юл салуларын сорый. Километр ярым араны басу аша йөрергә туры килә. Таш җәю өчен 26 миллион сум акча кирәк. Небольшая деревушка у нас, где-то семей 10-15 точно живет. Проблема в том, что нет дороги. Дорогами с твердым покрытием. Хәзер каты өслекле юллар салу өчен торак пунктларда ким дигәндә 50 кеше яшәргә тиеш. Ә сезнең бу авылда нибары 1 кеше теркәлгән. Бүген тагын бер мәсьәләгә ул кондукторларның тышкы кыяфәтенә аерым тукталдылар. Хәзер кондукторлар чиста пөхтә итеп киенгән булырга тиеш. Бу Казанга килгән туристлар алдында уятка калмас өчен эшләнелә. Ольга Зинкович 93-нче маршрут автобусны ешрак җибәрүне сорый. Сәгать ярым транспорт көткән чаклар барды. Министр бу мәсьәләне шәхсән үзе тикшерергә ышандырды. АТП 4-нче АТПның директорына бу сорау инде бирелде. Ул хәзер шушы интенсивностьны үлчәйдә. Без аны белән бергәләп ул проблеманы решайттырбыз дип сөйләшеп алдык инде бүген. Башкаланың Исаев урамында яшәүчеләр юллардагы шакыр-чыкырлардан тәмам туйган, машинага атлаган сайын зыян килә диләр. Бүген бузарны Федерация Советындагыларга да юлладылар. Әлеге мәсьәләне безнең ишек алды программасы ярдәмендә хәл итәргә уйлыйлар. Бүген дистәләгән шалтырату кабул ителде. Мөрәҗәгатьләрнең барысы да аерым контрольгә алыначак. Руслан Студинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.